Безгә кунаклар килделәр монда. Таныштырасы килә. Бу Илнур абый инде беләсез аны. Аны бөтен район белә инде. Алхамдулилlah. Монда Бахыт мәчеттән килделәр. Бахыт мәчетенең имамы Ринат абый, Ринат хәзрәт инде. Монда 2 шәкерт. Анда алар нәрсәле? Таравих алып баралар. Хәзер аларны теге попросить итәбез, беренчә теге сүрә укырга инде, Коръәнне. Укый башлагыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب صلاح bir ay boyu urazat tuttuk. Ya Rabbim, bir ay boyu sana ibadet kıldık, namazlar okuduk, taravihlar okuduk, iftarlar ütkərdik ya Rabbim Allah, sadakalar verdik. Şuşu bizim izin amellerimizni kabul et ya Rabbim Allah. Bizim günahlarımızı keşir ya Rabbim Allah. Şolay әниләрнең günahlarını keşir. Bütün mümin Müslümanların günahlarını keşir kıyamet günü ya Rabbim Allah. Rabbi ighfirli ve li validayya ve lil mu'minin yawma yaqumul hisabe. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allahu ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu yigitler indi Kur'an'ı yottan bileler, Kur'an'ı yotlaganlar, elhamdülillah. Yani Allah Teala'nın sözlerin başka kirtkenler. Öyle qarağız hali. Biz mında bir neçe surəni yotlay almayımız, zikrimiz yok deyip aytабыз. Onlar yotlaganlar. Biz aytабыз, onlar yaş deyip. No birisi misal kitirdi indi mi? Telefonda ko'rgan indi o. Bir Abi deyip aytsa indi 60 yaşlık bir xатын. Şitildə indi o, manda түгел. Келген Құран йотларга. Мәдрәсәгә кергән инде, келген. Анда, яшьләр инде, яшьләр белән бергә йокламакчы булган инде Коръәнне. Моңа әйткәннәр, син яшь түгел бит инде, ничек йоклыйсың икән инде? Юк дигән, йоклыйм дигән инде. Бу даже хәрефләрне белми, уку да белми.
укырга өйрәнгән, Куранны ятлаган, 5 ел буе ятлаган, 65 яшьтә ятлап бетергән Куранны. Менә шуның өчен монда теге кирәк желание. Монда зиһен юк дигән сүз түгел, монда кирәк именно теләк. Кемнең Аллаһ ризалыгы өчен теләге бар, ул аны эшли инде иншаллах. Шулай теләк кирәк мәчеткә килергә. Шулай теләк кирәк инде намаз укырга. Теләк кирәк ураза тотарга, теләк кирәк хаҗга барырга. Кемнең теләге юк, хоть әллә нәрсә эшлә, ул мәчеткә дә кирмый, ул кера алмый ул монда. Намазга да басмый ул, ураза да тотмый ул, хаҗга да бармый ул. Монда именно Аллаһ Тәгалә ачсагана йөрәкне кеше моны эшли ала. Бөтен әйбер Аллаһ Тәгаләдән тора. Шуның өчен даже, мәсәлән, кемнең нияте бар икән, менә как раз шушы бер хадисны укыйсы килә ди, ният буенча. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисе монда килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Дөреслектә эшләр ният белән генә бәяләнәләр. Ният ул нәрсә була ул ният? Ул русча була намерение инде. Русча намерение, татарча ният була, арабчада ният була. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, дөреслектә эшләр ният белән генә бәяләнәләр. Һәр кешегә үзе ирешергә ниятләгән нәрсә генә булачак. Шулай итеп, Аллаһка һәм аның илчесенә хиҗрат кылучы Аллаһка һәм аның илчесенә хиҗрат кылачак. Дөнья максаты яки өйләнергә теләгән хатын-кыз өчен хиҗрат кылучы үзе ниятләгән нәрсә өчен генә хиҗрат кылачак ди. Бу хадис, без шушы хадисны ишеткәнбез бармы, юкмы? Бу хадис, ягъни Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу сүзен иң беренче менә китапка киткәннәр инде. Бу 40 хадис Ан-Нававиның 40 хадисендә инде. Ни өчен галимнар беренче урынга ниятне куйганнар монда? Чөнки мәсәлән без монда киләбез мәчеткә. Ни ният белән киләбез? Ният белән килсәк Аллаһ ризалыгы өчен, ул вакытта Аллаһ Тәгалә савап яза, әҗер яза. Әгәр дә ният башкача икән, Аллаһ та савабын язмый. Ният киләбез, мәсәлән, җомга намазын укырга, ни өчен без монда киләбез? Аллаһ ризалыгы өчен һәм башка ният белән өченме? Кемдер мәчет сала, ни ният белән сала ул? Шуның өчен бар төшенчә шунда ихлас дигән нәрсә, ихлас. То есть русча ул була искренность. Нәрсә дигән сүз ул ихлас? Кем әйтә ала? Да татарча әйткәндә чын йөрәктән. Аманың шариатта мәгънәсе Аллаһ Тәгалә ихлас дигән сүз Аллаһ ризалыгы өчен. То есть бер нәрсә катнаштырмыйча. Ихлас дигән сүз моның асылы халиса дигән сүзеннән алынган инде. Бу означает без всяких примесей, чиста. Менә, мәсәлән, без бит инде умартачылар күп кеше бар мине бит индеме? Без беләбез, мәсәлән, умартачы. Мәсәлән, кәрәзне алабыз бал белән индеме? Ул бит инде кәрәз. Шушы кәрәздән балны чыгарасы бар бит. Без аны тыгабыз теге центрофугага, балны качайтабыз. Анда төшә, балы да төшә, анда аның белән бергә шул кәрәзе дә төшә инде, шүбе дә төшә шунда инде. Без шушы балны чистартабыз. Нәрсә белән? Сито куеп инде. Менә шушы сито аркылы үткән бал була чистартылган бал, чиста. Без всяких примесей. И шулай безнең ниятебез дә булырга тиеш, без всяких примесей Аллаһ ризалыгы өчен. Ихласның капма каршысы нәрсә була ул? Противоположность ихласның беләсезме нәрсә ул? Рия дигән төшенчә. Нәрсә ул рия? Показуха дигән сүз. То есть син гыйбадат кыласың. То есть гыйбадат, нәрсә ул гыйбадат? Гыйбадатка керә намаз уку, ул поклонение дип атала инде ул русча. Ураза тоту керә, хаҗ кылу керә, мәчет салу керә. Әгәр дә син моны Аллаһ ризалыгы өчен эшлисең, бу ихлас була. Но моның капма каршысы бар, кеше күрсен өчен эшләү дә бар. Һәм ул керергә дә мөмкин, һәм ул керә дә. То есть Аллаһ ризалыгы өчен түгел, кеше моны мактасын өчен эшләү. Изгелек кыласың, кеше сине мактасын өчен дип инде. Әгәр дә син рия гамәлен эшлисең икән, Аллаһ моны кабул итми, һәм моның өчен гынах языла. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе килә.
Kıyamet gününde alıp gelirler 3 kişini. 3 türlü kişi indi. Birincisi soğuşta vafat bulan kişi. Bu bitinde şahit bola, bu bitinde zor izgilik bulup sanala, soğuşta vafat bulan kişi. Ol indi özünün семьясын калдырган, özünün йортын калдырган, özünün бизнесін калдырган, бүтүнсен калдырган, киткән, özünün динен саклар өчен, özünün ватаны саклар өчен инде. Bu Allah ризалыгы өчен булса, bu зур изгилек булып санала. И шушы кешене китерерләр кыямәт көндә, Аллаһ та сора, син кем өчен сугыштың? Ул әйтә, син ризалык өчен дип. Аллаһ Таала белә бит инде. Юк ди, ялган өчен ди. Син сугыштың, кешеләр сине мактасын өчен. Менә нинди батыр сугыша дип инде. То есть герой исеме алыр өчен. Да. И Аллаһ моны кабул итми. Аллаһ та моны җмәгатькә кертми дигән инде. Моны тамакка алып китәләр дип килә инде. Потому что моның гамәле Аллаһка ризалык өчен булмаган. Икенче кешене китерерләр дигән. Икенче кеше Аллаһ юлында сарыф иткән акча, мал. Мәчет салган, юллар салган, кыюлар казаган, шишмәләр. Аллаһ анан сорар, кем ризалык өчен эшләдең дигәч, юк, син ул әйтә, син ризалык өчен дип. Юк, Аллаһ та әйтә, син минем ризалык өчен түгел, син ялганыйсың. Син моны эшләдең юмартлык исеме алыр өчен кешеләр янында. Гәҗиткә язсыннар өчен сине мактасыннар өчен инде. Бер хәзрәт теге шундый мисал китерә, Кул Шариф мәчетенә салганда ди. Анда бит инде кем 50 сум салды ди, кем 100 сум салган инде, кем күпме күчергән инде. И гәҗиттә список язганнар инде, кем ничә сум салды. Ту мәчетне салырга инде. И берсе муфтияткә шикаят белдерде ди. Жалоба язды ди. Минем исеме кертмәгәнсез ди. Кертмәсәгез ди, дальше жалоба бирәм дип әйтте ди. Yani хәзрәт әйтә, моның нияте булды Аллаһ ризалыгы өчен түгел, чтобы халык янында менә мин мәчеткә садака бирдем дип. Шуның өчен самый яхшы садака булып санала кеше күрмәгән. Кеше күрми, но син садака бирәсең, сине Аллаһ кына күрә. Без бит еләнгәнбез бит инде монда теге садака өчен дуга кылабыз. Кемдер уйлый инде дуга кылмасаң кабул булмый дип, юк. Наоборот, кешегә күрсәтмичә садаканы бирсәң, наоборот яхшырак була, аны савабы күбрәк була. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә дә килә, кыямәт көнендә анда бит инде Аллаһ Тәгалә кояшны якынайта. Коръәндә килә ул. Хадистә дә килә. Кояш белән җир арасы 1 миля була дип килә. Ягъни хәзер кояш бездән бик ярак, 150 миллион километр. Җәй көне эссе була, экваторда анда 60 градус тирәсе була, име Саудовская Аравиядә 45 градус. Ә моны кояшны Аллаһ та якынайта 1 миля гына була. Примерно 2 километр якын. Янда бер нинди күләгә булмый, иләдән мәгәр Аллаһ Тәгаләнең гаш күләгәсеннән башка. Мисал, гаш күләгәсе, Аллаһ Тәгаләнең тахт күләгәсе инде. Трон, ягъни тень трона Аллаһ дип килә инде. И 7 төрле кеше шушы кыямәт көндә гаш күләгә астына керә дип килә. И шуның берсе садака биргәндә, 10 кул биргәндә, сол кул күрмәгән дигән сүз. Yani bu не прямой смысл, а переносный смысл инде. Yani садака биргәндә шу хат син яшерен бирәсең, что синең сол кулда күрмәй дигән сүз инде. 7 төр кеше керә, кем монда? Берсе әйтте генә, менә садака бирүче яшерен. Икенчесе инде гаделе имам дип килә. Гаделе имам моның астына керә, гаделе патша дип. Yani патша булырга, гаделле булырга ул җиңел түгел. Yani кемдер әйтмешли, патшаларга бу дөньяда да рахат, теге дөньяда рахат була икән дип уйлаучылар бар, әйтүчеләр дә бар. Юк, монда килә именно гаделе патша дип. Справедливый правитель. Гаделе патша булыр өчен ул җиңел түгел. Безнең элекке тарихыбызда Гумар бин Хаттаб булган мусламаннарның патшасы. Yani беренче патша булган мусламаннарның Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям инде. Андары Абу Бакр үлгәч, Гумар бин Хаттаб була. Бу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямның сподвижниклары була инде, сахабалар. И Гумар бин Хаттаб править иткән вакытында ул даже җылаган. Әйткән, менә теге дәүләтнең границасында даже берәни сарык үлсә ди, мин аны өчен дә Аллаһ кашанда җавап бирәм бит дип әйтә икән.
Менә шушы гаделе патша Гомар бин Хаттаб. Менә киемендә заплаткалар булган. Андый патша күргәнегез бармы әле? Бер вакыт Гомар бин Хаттаб янына килә бер кеше. Теге ниндидер сорау белән инде. Ул аннан сорый, нинди сорау белән син килдең ди. Бу личный синең соравыңмы ди. Либо бу касается дәүләтнең соравымы ди. Государственныймы бу ди. Ул әйтә, минем личный ди. Ул бер шәмне ала да сүндерә, икенче шәмне яндыра. Теге сорап торый, нишләп шулай эшлисең ди. Я патша ди. Ул әйтә, бу шәм ди, дәүләтнеке ди. Бу шәм минеке ди. Син килдең ди, личный сорау белән ди. Шуның өчен моны сүндердем ди. А моны яндырдым ди. Менә ул да самый мелочей были гаделле. Ни өчен? Потому что алар анаганнар Аллаһ каршында за все это придется отвечать. Бүгенге көндә кем моны анамы теге властька стремится? Он еще ведь придется отвечать Аллах каршында теге дөньяда. За то, что сиңа Аллах наделил властью, байлык берде, Аллах каршында җаваплык бирәсе бар. Менә элекке заманда шундый Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи вакытында ул үлгәннән соң гаделле патшалар яшәгәннәр. Шулай гадел патшалардан дип килә, Гумар ибн Абдул-Газиз була, Гумар бин Хаттабның онугы була. Гумар ибн Абдул-Газиз аны сөйләгәннәр, аның турында бик бай була ул замандагы. Ул замандагы бай була инде. Мусулман була, намаз укый торган кеше була инде. Ул заманда бер патша үлеп китә, мыңар тәкъдим итәләр, мыңар патша булырга инде. Ул бүтән нәрсәне отказывать итә. Юк, кирәк түгел миңа дип әйтә, отказывать итә бу. Андары бик каты требовать иткәннән соңына ул инде соглашаться итә. Үзенең семьясы янына кайта. Әйтә үзенең семьясына, хатына. Хәзер дә мин патша булгач ди, элекке бай итеп яши алмыйбыз ди. Ул үзенең байлыгын казнага бирә. Либо син мисине кайтарам ди үзенең семьяга ди, анага ди. Либо миндә каласың ди. Миндә калсаң ди, элекке байлык булмый инде ди. Аның хатыны калам дип әйтә, кала. Ул байлыгын казнага бирә. Ул заманда шул хәлдә гаделле править итә, что садака бирергә, закат акчасын кая кемгә бирергә белмиләр. Мискинне таба алмыйлар. Аллаһ та Куръанда әйтә, әгәр дә ди жители селенияны, авылда яшәүчеләр, шәһәрдә яшәүчеләр ди, иман китерсәләр ди, һәм гөнаһлардан саклансалар ди, без күктән бәрәкәт ишекләрен ачар идек ди, һәм җирдән дә бәрәкәт ишекләрен ачар идек ди. Ягъни әгәр дә кеше, халык намазга басса, гөнаһларын калдырса, Аллаһ Тәгалә халыкка бәрәкәт ишекләрен ача икән. Әгәр дә халык намазга басмый, уразага тутмый икән, Аллаһ Тәгаләне белмәй икән, Аллаһ Тәгалә дөнья ишекләрен ача. Куръанда шундый аят бар. Кем Аллаһ Тәгаләнең динен кабул итми, дөнья ишекләрен ача, ул может байырга, мәсәлән, Европа, Америка кебек, но бәрәкәт ишекләрен яба. Наркоманнар, исерекләр буламы, асылыналар бик күп анда теге үзенә кул салалар. Статистика күрсәтә, иң күп кул салучылар Швейцария бугай, Швециямы или Швейцария дәүләт. Иң бай дәүләтләрнең берсе. Нәрсә җитми? Байлык күп, именно бәрәкәт юк. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт алган. Шуның өчен кем Аллаһ Тәгаләнең динен кабул итми, намазга басмый, Аллаһ Тәгалә дөнья ишеген ачарга может, ул может байырга, но бәрәкәт ишеген яба. Нәрсә дигән сүз ул бәрәкәт ишеген ябу? Анда синең машинаң бар, синең йортың бар, синең акчаң күп, но шушы байлыкның рәхәтен күрмисең син. Син ия кайтасың килми, анда теге общий язык таба алмыйсың үзеңнең семья белән инде. Эшкә барасың килми, эштә тоже анда проблемалар. Күңелгә рәхәт түгел, борчый. Ни сәбәпле? Чөнки Аллаһка шөкер әйтми, рәхмәт әйтми, намаз укымый, ураза тотмый. Аллаһ та бәрәкәт ишекне япкан.
Шуның өчен шушы әле бәрәкәт дигән нәрсә бар. Бәрәкәт булсын өчен кирәк именно Аллаһ Тәгаләнең диненә басарга. Аллаһ та бәрәкәтен ача иншаллах. Именно бу кыямәт көнендә шулай ук кем Аллаһ Тәгаләнең гарш күләге астына керә? Монда килә Аллаһ ризалыгы өчен бер-берсен яраткан кешеләр. Нәрсә дигән сүз бу Аллаһ ризалыгы өчен ярату? Үзен ярата торган әйберне үзенең дин кардәшеңә бөлеп бирү дигән сүз. Менә син үзең бик каты яратасың, сорансың, бирәсең килми, но өлешен чыгарасың, бирәсең. Менә бу Аллаһ ризалыгы өчен ярату дигән сүз. Мухаммад пәйгамбәр вакытында, ул вакытында инде ачлык заманы булган. Бер вакыт бер группа мусулманнар, бер группа сахабалар сәфәрдә булгандамы, или сугыштан кайткандамы, истә түгел, мин инде сәфәрдә булганда инде ул. Алар калганнары шүлдә, пустыньяда. Аларның провизиялары бетте, сулары бетте, әз генә су шәрә калды. Булар уже үләргә җыенганнар. Но бер бурдюкта су калган. Бу алада Аллаһ ризалыгы өчен моның бик каты шәсе килә бит инде. Без булсак, без сразу аны эши битерик, может, үзебез тотып инде. Юк, бу Аллаһ ризалыгы өчен алада мә син ишти. Юк дип әйтәм ичмим, бу син ишти. Син ишти. Карый, монысы үлеп китте, монысы үлеп китте. Менә алар Аллаһ ризалыгы өчен менә шулай итеп бер-берсен яратканнар. Андары Аллаһ ризалыгы өчен ярату дигән сүз Мухаммад пәйгамбәр вакытында Мәккәдә мусульманнар булганнар бит инде. Аларга дин тотарга иреклек бирмәгәннәр. Һөҗүм иткәннәр. Кемнедер үтергәннәр, кемдер газаплаганнар. Бер сахаба булган инде, Билал дигән, беренче муаззин. Ул кул була инде. Аның хуҗасы динне кабул иткән өчен шүлгә чыгарып, өстенә тош куеп кызган инде, шулай итеп аны газаплаган. Диннән китәсең инде, син юкмы диемен, то есть алар бит ул вакытында путларга табынганнар, сынамнарга табынганнар инде. Абу юк, Аллаһ бер дип әйткән. Абу Бакр теге состоятельный кеше, Пәйгамбәр саллаллаһу бер дусты, ала да моны сатып ала инде. Андары аны азат итә. Шушы сахабаны инде. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу вакытында хиҗрат кылганнар. Беләсез, мәсәл хиҗрат. Ишкән бармы андый сүз? Хиҗрат календаре дип әйтәбез. По хиҗр календар мәсәлән 1445 ел по хиҗре. Ул хиҗрат дигән сүз күчү. Ягъни Мәккәдән мусулманнар Мәдинәгә күчкәннәр. Динне саклар өчен. Потому что Мәккәдә динне тотарга рухсат булмаган. Бик каты һөҗүм булган, үтергәннәр. И даже Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу үтерер өчен 100 дия әбишәт иткәннәр. Кем аның башын китерә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу Абу Бакр белән качканнар. Алар Мәдинәгә күчкәннәр. Мәдинә анда арасы 450 километр. Бу көндә 5 сагать, 4 сагать автобус белән барасың. Хәзер поезд ясаганнар инде, скоростной, анда 1-2 сәгатьтә уже барып җитә. Ә ул заманда 10 көн барганнар җыяу. Мәдинәгә күчкәннәр, и Мәдинәдә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу образовать итә мусульманское государство. Им беренче. Күчкәч бит инде булар мухаҗирлар була бит инде Мәккәдә. Алар бит инде бер нәрсә юк монда. Торырга йорт та юк, акча да юк, бер нәрсә юк. Алар бөтен нәрсә Мәккәдә калдырдылар. И алар Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу пабарата китә буларны инде. Китерә бер Мәдинәгә дә булган яшәүчене, Мәккәдәге булган яшәүчене, әйтә менә син моны үз истеңә аласың, давай моны обеспечивать ит дип әйтә инде. Теге Мәдинәдәге яшәүче ул Ансар дип атала, әйтә киләдә моңар, әйтә менә минем йортым бар. Йорт минеке, йорт сиңа бирәм. Менә бу Аллаһ ризалыгы өчен ярату дигән сүз. Без моны булдыра алыр идекме? Андары әйткән, менә минем 2 хатыным бар, берсенә диге талак кылам, сиңа өйләндерәм ди. Выбирай, пожалуйста, дип әйтәин. Без моны булдыра алыр идекме? Юк. Алар моны булдырганнар. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә аларга көч, куәт биргән, дин биргән. Алар аны саклый да алганнар, һәм динне күтәргәннәр дә. И аннан соң мусулманнар көчләнгәч, фән, ул фән наука бик ала китә башлый. Бик ала китә башлый. Бик өскә күтәрелә фән.
Ни сәбәпле? Потому что дин тоткан сәбәпле. Медицина зур дәрәҗәгә китә башлый. Наука зур дәрәҗәгә китә башлый. Барлыкка килә башлый галимнар, ученыйлар. Даже бер гарап сөйли инде бу, бер медик инде. То, что менә бу слуховой аппарат бар бит медикларның, име? Беренче араплар придумали ди. Менә бу слуховой аппарат инде. Механические часы тоже араплардан чыккан, теге мусулманнардан чыккан инде. И бу мусулманнар 300 ел буе тотканнар науканы инде зур дәрәҗәдә. Но бүгенге көндә мусулманнар бик зәгыйф, ни сәбәпле? Үзләре зәгыйф булган сәбәпле инде. То есть динне дә нык тотмыйлар инде. Диннән киткән сәбәпле инде. Шунча Аллаһ Тәгалә алган да шушы науканы Европага тапшырган инде. Европа бүгенге көндә Америка, Европа фәнне алда алып баралар. Ә мусулманнар кичкен теге түбән дәрәҗәдә инде. Әлеге заманда менә мусулманнар көчле булганнар. Алык безнең татарларыбызны менә теге Иван Грозныйга хәтле бит инде алар Булгарда яшәгәннәр. Татарлар 922 елда официаль ислам динен кабул итәләр. Ничек кабул итәләр? Менә Арабстаннан киләләр, анда сәүдәгәрләр, торговецлар, взаимоотношения буларның инде. Булар динне буларга теге тәкъдим итәләр инде. Алар динне кабул итәләр, ислам динне. Татарлар моңар хәтле исламда булмый, алар кояшка табыналар, ялышмасам инде. Яндары исламны кабул иткәч, тоже татарларда бик зур дәрәҗә, зур теге дәүләт баракка килә башлый. Көчле дәүләт баракка килә башлый. Теге мин ишеткәнем, то что иң беренче мунча Россиядә инде татарлардан башланды дип, мусулманнардан башланды дип инде. Потому что монда бит инде безнең дин буенча гусл аларга кирәк, тахарат аларга кирәк, мунча кирәк. Без мунча обязаны инде атнага бер тапкыр киренергә, монда гусл аларга инде. Дәвам итәбез дальше шушы хадистә. Андары кыямәт көнендә күлеге астына кем керә? Әйттек инде, беренчесе гадел патша. Икенчесе инде Аллаһ ризалыгы өчен бер-берсен яраткан кешеләр. Өченчесе мәчетне яраткан кеше. Мәчетне ярата. Ничек мәчетне ярата дигән сүз? Мәсәлән, монда төрле мисаллар китереп була инде. Кем мәчетне салды, ул мәчетне ярата дигән сүз. Кем мәчеткә намазларга йөри постоянно, ул мәчетне ярата дигән сүз. Мәчеттән чыккач, кире мәчеткә керәсе килә. Мәчет бу безнең икенче йорт булып санала. Беренче йорт үзебез яши торган, бу икенче йорт. Без бу мәчетне яратырга тиеш, бу стенаны яратырга тиеш, бу изәнне яратырга тиеш, бу атмосфераны яратырга тиеш. Мәчеткә кергәч, без үзебезгә перепрограммирование ясарга тиеш. Без кемнең йортына керәбез? Шушы йортта күп әйберләр эшләргә ярамый. Монда сату алу ярамый мәчеттә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи кем сату ала ди, монда кем торговля ведет ди. Әйтегез, ул бәрәкәтсез булсын ди, аның торговлясы дип әйтсен ди. Монда ярамый кышкышырга, талашырга ярамый, бу Аллаһның йорты. Менә синең йортыңа килеп, сиңа талашсалар, сиңа рәхәт буламысың? Юк. Бу Аллаһның йорты бит. Поэтому кайбер әйберләр шушы мәчеттә ярамый эшләргә. Бу Аллаһның йорты. Бу шушы Аллаһның йортын яратырга тиеш. Бүгенге көндә кызганычка каршы яшьләр шушы йортка кирә алмый, кирми. Ияләндермәгән аларны кичкенәдән үк. Алар ияләнгән клубка барырга, клубны яраталар. Клубтан берәр мероприятие булса, кеше тула. Мәчеттә вагаз булса, алай түгел. Потому что мәчеткә кирергә кеше яла. Яшьләр яла. И монда кирип, ул чувствует себя как бы неудобно. Атмосфера не та, как бы, потому что кичкенәдән үк ияләндермәгән мәчеткә. Клубка ул спокойно себя чувствует, а монда юк. Ни сәбәпле шулай? Потому что кичкенәдән үк балага дин өйрәтелмәгән. Динне таныттырмаган, мәчетне яраттырмаган, мәчеткә син үзең дә йөрмәдең, балаңнан да өйрәтмәдең мәчеткә йөрүне инде. Бу Аллаһның йорты. Шулай ук барасың сәфәргә. Сәфәргә баргач, син беренче нәрсә турында уйлыйсың? Намазны кая укып була микән дип. Кем мәчетне яратмый, ул уйлый икенче төрле.
Кая монда концертка барырга була микән, кая кибеткә, кая машка. Намаз укый торган кеше, мәчетне ярата торган кеше, ул беренче мәчетне эзли. Кая монда намаз укырга була микән дип. Ул мәчетне ярата. Менә бу мәчетне яраткан кеше кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең күләге астына керә икән. Аңар эссе булмый. Кыямәт көне була 50 мең ел дип килә Коръәндә. 50 мең ел. Аллаһ Тәгалә безне кабердән чыгара, терелтә, без Аллаһ каршына басабыз. 50 мең ел булганда инде. Менә бу әйттек инде, беренчесе гаделе патша, икенчесе садака биргән кеше, өченчесе бер-берсен яраткан кешеләр, дүртенчесе мәчетне яраткан кеше. Бишенчесе Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: матур шибәр хатын, бай хатын, дәрәҗәле хатын ир кешене зина кылырга чакыра икән, ир кеше баш тарта, мин Аллаһтан куркам дип, бу да кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә гаш күләге астына керә икән. Монда зирә китерелмәгән дәрәҗәле хатын дип, һәм матур хатын дип моңар отказ бирергә бик авыр. Бу отказ бирә, потому что мин Аллаһтан куркам дип. Бу бишенчесе. Алтынчысы Аллаһ Тәгаләнең искә төшереп, тамукны искә төшереп, җәннәтне искә төшерепме, теге дөньяны искә төшереп, куркып Аллаһ Тәгаләдән җылап, күз яшьләре ага дигән инде. Үзегенә бер бүлмәдә калып, бу да Аллаһ Тәгаләнең күләге астына керә икән иншаллаһ. Анда 7 дип килә, берсен мин оныттым да хәзер инде. Алтыны искә төшердем инде. Хәзер теге хадискә кайтыйк. Мөхәммәд пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте бит хадистә ихлас буенча. Беренчесе сугышта үлгән кеше булды. Ул Аллаһ ризалыгы өчен сугышмаган булган. Икенчесе Аллаһ ризалыгы өчен итмәгән булган инде, акчаларны, малны сарыф итмәгән булган. Өченчесен китерәләр. Бу була дини гыйлемле кеше, дин буенча инде галим дип әйтәбез. Карида дип аталамында теге Коръәнне укучы. Аллаһ Тәгалә сорар: син кем ризалыгы өчен динне өйрәндең һәм динне өйрәттең башка кешеләргә? Ул әйтә: син ризалыгы өчен ди. Юк, Аллаһ Тәгалә син ялган өчен ди. Син Кари исеме алыр өчен, менә ничек син Коръәнне матур укыйсың дип әйтерләр өчен. Менә бу теге особенно мулларга буламы, абыстыларга буламы, бу кешегә фитнә була. Кайда фитнә була? Кемнең тавышы матур итеп Коръән укый. Коръән укыган вакытында или вагаз сөйләгән вакытында шайтанның вәсвәсәсе килә. Кара әле ди, син бит ничек матур вагаз сөйләсәң, ничек син матур Коръән укыйсың, кара әле ничек сине тыңлыйлар. Давай, син тавышың тагын да матур айт. Шул вакытта син тагын да матур айта башлыйсың, шушы ният белән, син ниятың уже Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Кем өчен? Кеше өчен. Ул вакытта шайтанның вәсвәсәсе кирип, син уже рия кирде, показуха кирде. Менә бу бик тонкий әйбер инде. Менә моны сакларга кирәк, потому что безнең калыбыбыз бар. Мәсәл калып, ул йөрәк. Йөрәк ул кон кашайта торган түгел, теге душа дип әйтәбез. Безнең рух. Аның ширләре бар. Аның ширләре именно менә бу показуха була, рия була. Аның ширләре бар, гыҗиблек. Гыҗиблек нәрсә ул? Сам собой восхищаешься. Менә мин бүген шул хәлдә күп садака салдым. Менә мин инде теге молодец. То есть самовосхищение була. Бу да теге калыпның шире булып санала. Аллаһ Тәгалә теләмәсә, син моны булдыра алмыйсың. Без бөтенебез Аллаһ Тәгаләгә мактау әйтергә тиеш. Аллаһка бөтенсен. Аллаһ итмәсә, мин булдыра алмыйм. Андары калыпларның шире булып тора тәкәбберлек. Высокомерие дип әйтәбез инде. Тәкәбберлек бар дәрәҗәләре инде. Аллаһ каршында Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен кабул итмәсә, Коръәнне кабул итмәсә, Аллаһ каршында тәкәбберлек була. Андары Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям каршында тәкәбберлек, аны Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям сүннәтен кабул итмәсә, хадисләрен кабул итмәсә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям каршында тәкәбберлек. Андары килә дальше. Әти-әни каршында тәкәбберлек. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: әти-әнигә ди, алар карт яшькә җиткәч ди, өлкән яшькә җиткәч диме, аларга уфта дип әйтмәгез ди. То есть ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә? Чөнки әнигез ди, сезнең ди ана карнында авырлык белән йөртте ди. Менә теге бала бит инде баракка килә ана эчендә, шулай бит инде. Бу получается безнең телдә әйтмешли завод, фабрика.
Кеше ясый торган ана карнында. Кем ясый аны? Аллаһ ясый. Үзеннән үзе кеше баракка килә алмый. С такими инструментами, как аяклар, куллар, күзләр, үзеннән үзе баракка килә алмый аны. Хуҗасы бар, аны ясаучы бар. Аллаһ та баракка китерде. И ул вынужден баракка килергә ана шиндә. Ана шиндә. И ана вынужден аны йөртергә 9 ай буе. 9 ай авырлык белән йөртәде. 9 ай, то есть андары авырлык белән алып кайтады. Андары 2 ел имезү ди Коръәндә килә ул. Ана кешесе бала өчен үзен корбан итә. Үзенең сәламәтлеген корбан итә. Үзенең вакытын корбан итә. Больниста ята аны белән бергә. Андары бала үскәч 18 яшь тулды, туламы 20-ме, әти-әниyə каршы эндәшә икән, әти-әни рәнҗи башлый. Потому что күпме керем кертте шушы бала өчен аны каршы килә. И Аллаһ Тәгалә әйтә, ата-ана ди картлыкка җиткәч, урын өстендә булгач, кайчан колагы ишетми, күзе күрми, или аягы йөрми, урын өстендә ята, шул вакытта без аңар уфта дип әйтә алабыз. Аңар уф кына түгел, Әҗәл хәзрәт әйтмешли, даже пухта дип әйтәсен аңар ди. Ул вакытта. Ул вакытта аларга уфта дип әйтмәгез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ни өчен? Потому что ана синең өчен күпме тырышты, күпме керем кертте. Хәзер син тырыш инде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кем ди ата-анасы картлыкка ирешә ди, һәм шуны сәбәпле иҗмакка керми икән ди, кая хәсрәт аңар ди. Yani әти-әни риза булмаса, кеше иҗмакка керә алмый. Менә безнең динебез шул хәлләтегә тонки безне өйрәтә, һәрбер кешегә игътибар бирергә. Һәрбер нәрсәгә игътибар бирергә. Особенно әти-әнигә. Әти-әни каршында тәкәббер булса, каршы эндәшсә инде. Обычно ведь инде шулай килеп чыга. Бала 20 яшькә җиткәч, 25 яшькә җиткәч, әти, мин үзем беләм. Шулаймы? Мине өйрәтмә. Шулай килеп чыга бит инде. Ну, әти-әни, әлбәттә, конечно, анда должен предлагать кына әйтергә инде. Теге үзенең мнение теге не навязывать, а просто предлагать кына әйтергә. Но бала да инде теге йомшак сүзләр әйтергә тиеш дип килә инде. И даже сахабалар арасында приводится шундый пример, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларны шул хәтле тәрбияләгән, что бер хәзрәт әйтмешли, тимерне эзәрдә иде егет ди, который аттан төшеп ди, үзенең анасына ди, күзләренә карарга да ялган ди. Шул хәтле теге тәрбия алганнар Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Менә безнең динебез ул Коръән укыргына түгел. Безнең динебез өйрәтә тәрбия аларга шушы. Тәрбия. Менә без монда 30 көн буе ураза тотабыз, менә 29-нчы көн инде дип әйтәбез, ниме? Бу ураза ул безгә тәрбия булырга тиеш. Без аның белән тәрбияләнәбез. Аллаһтан курку хисе баракка килә тиеш. Намаз уку ул тәрбия. Тәрбия. Әгәр дә без намазда укып, уразада тотып тәрбияләмәсәк үзебезне, әти-әнигә каршы эндәшсәк, ул вакытта синең намаз укуның нинди файда бар? Ураза тотуның нинди файда бар ул вакытында? Син димәк, берни файда алмадың намаз укуда, берни файда алмадың ураза тотуда. Ул инструмент менә бу намаз, ураза инструмент, что үзебезнең характерны яхшы якка үзгәртергә. Бер хәзрәт әйтмешли, без ди үзебезне ди характерны ди должны по запчастям разобрать, машина разбирать бит әлеме? И кире собрать, ничек бездән Аллаһ куша. Алай да булар алабызмы? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әгәр дә ди тауны күчерсәләр ди бер җирдән икенче җиргә шаныгыз ди. Но характер үзгәргән шанмагыз ди, потому что характерны үзгәртергә бик авыр. Характер ике төрле бар. Аллаһ биргән бар. Характериме уже тумыштан ук, аны үзгәртеп булмый. Но бар который үзгәртеп була. Намаз белән, ураза белән инде. Безнең ничә намазы? Хадистә килә бит Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында, мин аны сезгә сөйләдем. Киделәр дә әйтләр, арабызда бер хатын бар ди. Намазлар укый ди. Төнне намазлар укый, көндез ураза тота. Но теле начар ди. Күршесен рәҗетә ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, аның бернинди хәйле юк ди, аның урыны тамукта була ди. Андыр әйтләр, арабызда икенче хатын бар.
только фарыз намазын гына укый, только фарыз ураза гына тота Рамазан айда. Но onun кәҗәсе бар ди, кәҗәсен суап, шуннан сырмы, ремшикме ясап, анда күршесенә садака булып кертә ди. И теле начар түгел ди, рәнҗетмини бер кешене ди. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, менә аның урыны җмахта була ди иншалла, аның хәйлеге бар ди. Поэтому менә бу намаз беренче хатыннан Аллаһ та кабул итмәгән. Потому что Аллаһны үзгәртмәгән яхшы якка. Менә бу намаз, ураза безне яхшы якка үзгәртергә тиеш. Менә без ураза тоттык 30 көн. Моның уразаның кабуллыгы ничек белеп була, беләсезме? Намазның кабулы ничек белеп була примерно инде. Моның галәмәте бар, признак. Әгәр дә ураза тотып, намаз укып, безнең характер яхшы якка үзгәрә икән, то есть тагын да күбрәк изикләр кыла башлыйбыз без. Гунахлардан туктый икән, бер галәмәт, что Аллаһ сине ул кабул итте. Әгәр дә син ураза кирип, 30 көн тотып, ничек кирдең, шулай чыктың. Характер үзгәрмәде. Бер билге булып тора, что Аллаһ сине кабул итмәде. Менә безнең бу ураза тоту, намаз уку бер инструмент характерны үзгәртер өчен. Иншаллаһ, субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.